Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem үз хадисінде әйтті, дөреслектә һәр кеше хата кыла. Һәм шуларның иң хәерлесе тәүбә кылучы дип. Ягъни без бөтенебез дә хата кылабыз, бөтенебез дә гөнаһ кылабыз. Ләкин шундый бер ни бар, калбыбызның, күңелебезнең шундый бер сыйфаты, кеше гөнаһ ясый икән, аның калбы катылана. Һәм инде калган гөнаһларын да ул җиңелрәк кыла. Һәм нәтиҗә гөнаһка карамастан гел гөнаһ кылучылар турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, хәсрәттә булсын ди. Шулар кем кирләнеп, ягъни гөнаһ икәнен белә торып, шуны дәвам итүчеләр хәсрәттә булсыннар ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни без гөнаһ кылып та, бу гөнаһ инде ахирәттә генә җавап бирәбез, аңар хәтле тәүбә кылырбыз дип, үзебезне ништер алдыйбыз, күрмәскә тырышабыз. Ләкин гөнаһның тәэсирләре, әсәрләре бу дөньяда ук бар. Һәм мусульман кеше гөнаһтан ерак булырга тиеш, тырышырга тиеш гөнаһтан ерак булырга. Зур мул, бәләкәй мул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһта тыйган нәрсәләрдән, харам нәрсәләрдән ерак бул ди, һәм син иң итәгатьле куллардан булырсың диде. Ягъни тәкъвалык, итәгатьлек күп гамәл кылу, саваплы гамәл кылудан башлана түгел, бәлки иң саваплырак, иң көчле харамнан ерак булу. Шуның турында Малик ибн Динар әйтә иде, игътибар итеп, нитик аңлыйк. Синең өчен ди хәерлерәк бер дирхам харам акчадан, ягъни харам акчаны калдыру хәерлерәк диде, ерак булу хәерлерәк диде, 100,000 динар дирхам садака итеп бирүгә караганда. Мизанга куеп, 100,000 дирхам Аллаһ юлында мәчет төзисеңме, син садака бирәсеңме, ашларын ашатасыңмы, аңа караганда бер дирхам харам акчаны калдыру хәерлерәк диде. Инде мин һәр бу харам инде, ләкин мин шул акчаны эшләп мәчет төзим дип, ягъни бу дөрес фикер түгел. Без Аллаһта әҗр телибез икән, тәкъва куллардан булырга телибез икән, тәкъвалыкның иң улы дәрәҗә харамны калдыру, харамнан ерак булу. Садака бирүгә караганда харамны калдыру хәерлерәк. Әдәм сату алу эшләрен алып барганда, алдым да әзенә күбрәк акча эшләп, мәчет төзим дип, үзебезне алдамыйк. Ягъни Аллаһ Тәгалә шул сату алуда гадел булу, хаталарын, гаепләрен ачыктан-ачык әйтеп, алдамыйча сату хәерлерәк, саваплырак әҗр белән. Нитә Амр ибн Ахвас риваят кыла, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләрендә. Әйтә, игътибарлы булыгыз ди. Игътибарлы булыгыз ди. Шайтан инде өмөтен үзде ди. Ягъни бу гарәп ниендә утравында аңар табуначаклар дип, аның турында өмөтен үзде. Ул моны көтми ди. Ләкин ди, ул сездән тели, сез бәләкәй гөнаһ булса да, ягъни бу бәләкәй гөнаһ дип, аның артыннан иярүен тели ди. Һәм сез аның артыннан иярәчәксез диде. Һәм ул шуны белән шатланыр диде. Ягъни күп вакытта без бу бәләкәй гөнаһ дип, игътибар дип, шул гөнаһны кылабыз. Шайтан бу гамәлне ярата. Шуның өчен галимнәр әйтәләр иде, гөнаһның бәләкәйлегенә карамагыз ди. Кемгә каратасыз, итәгатьсезлек күрсәтәсез, аңа карагыз ди. Чөнки бәләкәй гөнаһ та ул итәгатьсезлек Аллаһтага карата. Бүйек Аллаһ субханала ва каратасыз, итәгатьсезлек күрсәтәсез. Шуңа игътибар итегез диде. Һәм әйтеп киткәнчә, без бу дөньяда гөнаһ кылабыз икән, Аллаһ субханала ва бу дөньяда ук шул гөнаһларыбыз өчен үзенең җәзасын бирә. Әсәрләрен, тәэсирләрен без күрәчәкбез. Һәм моның турында бер-ике мисалын әйтеп китәсем килә иде. Иң беренчесе, гөнаһ сәбәпле Аллаһ субханала ва бәлаләрен бирә. Авырулар, бәлаләр, ниндер бер хәсрәтләр безнең гөнаһ сәбәпле бирелә. Аллаһ субханала ва Рум сүрәсендә 41-нче аятында әйтә: "Җирдә һәм диңгездә булган хәсрәтләр бима кәсәбәт әйдихим." Сезнең кулларыгыз сәбәпле. Сез үз кулларыгыз белән гөнаһ кыласыз да, шул гөнаһ сәбәпле шул җирдәге, диңгездәге булган бәләләр төшә диде. Ни өчен алар тотып карасыннар ди. Үзенең куллары белән кылган гөнаһларының тигенен тотып карасыннар дип Аллаһ субханала зикр итә.
Yani biz günah kılabız iken Allah subhanahu wa ta'ala hiç şeksiz bela җибәрәчәк. Һәм гөнаһның икенче әйберсе бар. Галимнәр әйтәләр, менә шул җирдәге, менә без мисал өчен гөнаһ кылып, яңгыр яумый икән, корылык килә икән, менә шул корылык сәбәпле хайваннар, бөҗәкләр җәберләнә һәм алар безгә карата ләгънәт укыйлар. Хадис килә, хәтта менә шул кырмыскалар да ләгънәт укыйлар шул кешеләргә, кем аша, ягъни кем сәбәпче булды менә шул корылыкка диде. Ягъни бу гөнаһ өчен түгел, хәтта шул калган хайваннарның ләгънәте дә безнең өстебезгә төшә, безнең шул гөнаһ кылу сәбәпле. Һәм шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, безнең гөнаһ сәбәпле безгә ризык киселәчәк. Байлык мул, ниме Аллаһ та ризыгы әзәяшәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Саубан радиллаһу анһу риваят кылган хадистә әйтә, дөреслектә Аллаһ Тәгаләнең кулы мәхрум кылына ризыктан, ягъни бәрәкәттән аның гөнаһы сәбәпле. Ягъни без гөнаһ кылабыз икән, саулык сәламәтлек китәме? Берәр балаларыбызга карата хәсрәт буламы? Байлык китәме? Икенче бер хәсрәт, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдәсе. Ягъни адәм баласының ризыгы киселә аның гөнаһ сәбәпле диде. Ягъни әле кыямәт көндә без җавап бирер, аңа хәтле тәүбә кылырбыз дип, үзебезне алдамыйк. Бу дөньяда мәшәкать башлана безнең гөнаһ кылу сәбәпле. Һәм моның икенче ягы бар. Без әйтергә мөмкинбез, мәгъ бер кеше гөнаһ кылып йөри, ләкин аңа бер ни бәла килми. Ул бай. Теге бәрәкәт югалмый, байлыгы китми дип, моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Аллаһ субханаһу ва тааля бер үзенең кулын ул теләгән нәрсә биреп, ягъни ул гөнаһ кыла торып та, аңар ул теләгән нәрсә бирә икән, ул адаштыру диде. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля адаштыра. Һәм аятта китерә Аллаһ субханаһу ва тааля сүзләрен, һәм алар Аллаһ Тәгалә зикрен оныткач диде, онытсалар ди, без аларга бүтән бәрәкәт ишекләрен, теге ләззәт ишекләрен ачып бирәчәкбез диде. Һәм алар онытылып киткән вакытта без аны каты итеп тотарбыз дип. Ягъни мусульман кеше, ягъни кайтсак Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисенә, "Ман юридуллаһу биһи хайран юсибуху". Кемгә Аллаһ Тәгалә хәерлек тели, ул аны сыный, авырлык бирә. Һәм мусульман кеше берәр хата кыла икән, Аллаһ Тәгалә аңар бәла бирә ни өчен? Ягъни ул искә төште. Ни өчендер бу әйбер булды мине белән. Ниндидер бер сынау килде, авырып киттеме, акча киттеме, һәм без үзебезгә сорау бирәбез. Нинди мин хата кылдым, ни өчен Аллаһ Тәгалә миңа бу сынау җибәрде дип. Һәм без теге анализ ясап, уйлап, фикерләп, менә шунда гөнаһ булган микән дип. Сахабалар чөнки шулай эшлиләр иде. Әйтәләр иде, мин үземнең хатамны, үземнең гөнаһымны әсәрен хатынның сүзләрендә ишеттем. Ягъни мин ниндидер гөнаһ ясыйм икән, нәрсә белән килеп чыга? Хатын тавыш чыгара. Ягъни мусульман кеше, сахабалар фикер йөртәләр иде, бу бәла ни өчен дип. Һәм безгә ниндидер бер авырлык килде икән, без уйлыйбыз, мин ниндидер хата бар дип, һәм без төзәтәбез, тәүбә кылабыз, һәм ахырда гөнаһын Аллаһ Тәгалә гафу эйли. Ләкин кемгә Аллаһ Тәгалә начарлык тели, кемне алдарга тели, ул саулык сәламәтлеген дә бирә, байлыгын да бирә, һәм бу нәрсә тели, шуны эшли. Ләкин кыямәт көнендә инде камил рәвештә кылган гамәлләр өчен җавап бирәчәк. Шуның өчен андый кешеләргә карап без алданмыйк. Ягъни хата кылабыз икән, без мусульман буларак Аллаһ субханаһу ва тааля безгә авырлык китерәчәк. Шулай галимнәр әйттеләр, гөнаһ сәбәпле Аллаһ субханаһу ва тааля гыйлем нигъмәтен ала. Кайбер кеше уйлый, ни өчен мин Коръән ятлый алмыйм? Ни өчен мин ятлаган Коръәнне онытып бетердем дип. Хәтта шунда да сәбәпче булырга мөмкин безнең гөнаһларыбыз. Имам Шафи әйтә иде, гыйлем ул Аллаһ Тәгаләнең нуры. Ягъни гыйлем, дин гыйлеме гомумән ул Аллаһ Тәгаләнең нуры. Гөнаһлы кешедә ул нур бирелми диде. Ягъни без Коръән ятлый алмыйбыз ни өчен? Чөнки ниндидер гөнаһыбыз бар. Аллаһ субханаһу ва тааля бирми безгә. Шуңа безгә дин гыйлеме авыр бирелә икән, үзебезнең гамәлләребезгә игътибар итеп карыйк. Кайдыр ниндидер гөнаһыбыз бар, шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тааля безгә моны бирми. Һәм шулай галимнәр әйттеләр, гөнаһ һәр әйбердә үзенең әсәрен калдырачак. Имам Аль-Фудайл әйтә иде, син төнге намаз, тәһәҗҗүд намазын укый алмыйсың икән,
яки көндіз нәфіл уразасын тута алмайсың икән, бил, мә шул әйбер гөнаһның ни нәтиҗәсе. Гөнаһ кылып, шул кадәр гөнаһлар күп, без тәһаҗҗүд намазына тора алмыйбыз. Яки ураза тутырга көч җитми. Сәбәпче безнең гөнаһыбыз. Шулай ук алимнәр әйттеләр, калбкә тәэсир итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисендә килә, кеше гөнаһ ясый икән, калбендә бер нокта, кара нокта пайда була. Һәм кеше дәвам итә икән гөнаһларын кылып, тәүбә кылмыйча, шул нокталар күбәеп, инде аның йөрәге карала, катылана. Инде кеше итибар итеп карасак, сахабалар Аллаһтан искә алып, кыямәт көн турында искә алган вакытта җылыйлар иде. Без җылый алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки безнең калбләребез каты. Ни өчен алар каты? Безнең гөнаһларыбыз сәбәпле. Һәм алимнәр әйттеләр, гөнаһ кылган кеше өчен фәрештәләр нитмиләр. Аллаһтан гафу сорамыйлар. Хадисләрдә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, гыйлем өстәү юлына чыккан кеше, аның өчен бөтенсе фәрештәләр, бөтен бөҗәкләр, хайваннар гафу сорыйлар. Аллаһтан гөнаһларын гафу әйләсәң иде дип. Инә гөнаһ кылган кеше өчен фәрештәләр сорамыйлар. Һәм без шунда да мәхрүм булып калабыз. Нидер бәләкәй гөнаһ булса да эшлибез, шул гөнаһ сәбәпле, шул ниғмәттән фәрештәләр безнең өчен сорамыйлар, шул ниғмәттән мәхрүм калабыз. Һәм шулай кабатлап әйтәм, кеше гөнаһ ясый икән, безнең гөнаһыбыз безнең җәмәгатькә, безнең гаиләгә, безнең шәһәргә тәэсир итә. Яни мин гөнаһ кылам, минем гөнаһ сәбәпле бөтен авылга, бөтен шәһәргә, бөтен дәүләткә бәла килә. Һәм без аның өчен җавап бирәчәкбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кешеләр арасында фахишелек таралса, һәм моны яшермәсәләр, yani ашыктан-ашык фахишелек кылына икән, Аллаһ субханаһу ва тааля шул кавымга, шул дәүләткә йогымлы авыру, чума шикелле йогымлы авыру җибәрелә. Моңар хәтле бабайларда булмаган авыруларны җибәрә диде. Яни уйлап кара, бүген көндә нинди генә авырулар юк. Безнең бабайларыбыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында юк бит алар. Каян килеп чыкты? Biz şu ашыктан-ашык şu фахишелек кылу сәбәпле Аллаһ субханаһу ва тааля мондый бәлаләр бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итә. Кешеләр сату алганда әзрәк итеп алдый башласалар, әзрәк итеп салып, Аллаһ субханаһу ва тааля ул җиргә ачлык җибәрә диде. Ачлык җибәрә һәм ризык әзәячәк. Һәм бу гына түгел, аларның өстендә залим патша куячак диде. Яни без базарда сатканда кешене алдыйбыз икән, менә шул безнең гөнаһ сәбәпле бөтен дәүләт ачлыкка пайда була. Бөтен дәүләт өстендә залим патша куела Аллаһ субханаһу ва тааля тарафыннан. Кем гаип? Гаип кемдә? Бездә. Шул сату алуда гаделлек күрсәтмибез икән, Аллаһ субханаһу ва тааля бирә. Кешеләр закат түләми башласалар, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ тааля яңгырлар җибәрми диде. Яни кырылык башлана. Ни өчен? Сәбәпче закат түләмиләр. Һәм кешеләр Аллаһ тааля карата, Аллаһ тааля белән килешүне бозалар икән, яни итагать кылмый башлыйлар икән, Аллаһ субханаһу ва тааля шул дәүләт, шул мусламаннарга карата, яни аларны дошман кулына бирә диде. Не уйлап карыйк. Бүген көндә мусульман дәүләтләре күп вакытта, яки беренче галәм сугышы вакытында бөтен кафирләр кулына калдылар. Көч ни өчен? Чөнки алар диндән ярагайдылар. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдәсе 1400 ел элек булган. Һәм шулай ахырда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мусульман җәмәгатьнең патшалары шәригать буенча хөкем йөртмәсәләр диде, Аллаһ субханаһу ва тааля аларның арасында фитнә тудырачак диде. Дошманлык тудырачак диде. Яни ничә бүген көндә мусульман дәүләтләре бер-берсе белән сугышып нитәләр. Бу шулай ук нәтиҗә безнең гөнаһ сәбәпле. Һәм шулай әйтеп киткәнчә, бер гөнаһ үзенең артына икенче гөнаһ итә, тарта. Баштарак авыр булса да, инде гөнаһ кыла башлый икән кеше, инде калган гөнаһларны кылу җиңелрәк. Бер юлы Имам Ахмад радиллаһу анһу әйтә, бара идек динидән.
Пычрак, ул теге куры җирләргә баса, һәм бер җирдә теге пычракка аягы белән басып китте, батты. Янда шул игътибар итмичә, теге итеп пычракның уртасыннан басып китте. Хәле пычранды бит нәрсә дип. Ул әйтә, шуңа карап, әйтә, кеше дә шулай ди. Иң беренче теге гөнаһ ясаган шәхәтле ул куркып йөри, гөнаһ ясамыйм. Бер гөнаһка басты икән, инде игътибар итмичә гөнаһ ясый башлый. Yani biz tövbe kılmayız iken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken hadiste kalbimiz qarala. Kalb qarala iken indi ul tağın da zura günahlarını kılarga indi onlar jеңил. Şunun için şundan saqlanırga tiyişbiz. Ham aytlar günah kılgan kişi indi kişiler tuğanlarına, dostlarına yarağa yaşak. Yani ona qarata yarak bulacaklar diye. Ham bu günah bir perde bula. Kişi bilen Allah Teala arasında. Мәшһүр хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кеше кулларын күтәреп, мусафир буларып, я Рабби дип Аллаһ Тәала мөрәҗәгать итә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итә. Ләкин ничә аңар җавап бирелсен ди? Чөнки аның ризыгы харам, аның кылган гамәлләре харам, яшәгәне харам. Ягъни без харамда яшибез икән, харам кылып йөрибез икән, Аллаһ субханаху ва тәала безнең дуаларыбызны кабул итмәячәк. Ягъни без дуа кылмыйбыз, Аллаһ Тәала ничә дуа кылабыз, Аллаһ Тәала җавап бирми ни өчен дип? Чөнки безнең гөнаһларыбыз күп. Шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, алар Аллаһ Тәала бәрәкәтеннән мәхрүм булабыз, безнең гөнаһларыбыз сәбәпле. Һәм иң куркыныч начар үлемгә китерә. Безнең гөнаһларыбыз ахырда начар үлемгә китерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, гөнаһлар һәм Аллаһ Тәаланы итәгатьсезлек, Аллаһ Тәала карата итәгатьсезлек һәм үзебезнең шәһвәтне артына иярү ахырда үлем алдына Аллаһ Тәала ярдәменнән мәхрүм калалар дип. Yani Allah da özünün yardımını bilmiyor. Hem Abdülaziz ibn Abu Davud rivayet kıla. Bir yolu bir kişi öleydi. Ölüm tuşağında. Canı kitken vakitte min itedriyim. Şehadet eytip ündü idim dedi. Hem bu kişi eyti min mağar şammim deyip ölüp gitti. Hamim soragan idim, bilişken idim. Eytiler bu kişi orakı şey dedi. Yani bu dünyada günahlarımız ahırda Allah'tan yardımından mahrum. Biz ölgen vakitte Allah'tan meşhur şehadet ete almayı için çünkü günah kılıp birdi. Şunun için Abdullah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ete günahlardan irak bulunuz. İndiğine belki bulmasın ol. Çünkü onlar kubeyelerde ahırda kişini ölümge getirirler dedi. Biz bu belki günah deyip, lakin onun kupligi. Ete tende belki bir yara bulsa ул zarar etmiyor. Lakin onda yaralar көп bulsa tende ahırda ölümge getirir. Şunun için eytesi kelgen söz. Yani ihtibar etik. Bu belki günah deyip özümüzni aldamı. Çünkü hatta şu belki günahında hiç şeksiz bizge karata tesiri var. Hem şunun eseri bizning üçün ağır bulurga mümkün. Ahırda hasretke getirge mümkün. Indi Allah subhanahu wa ta'ala bizning tavbalarımızdan kabul etip, indi günahsız, yaxşı, güzel halde canlarımızı alırga nasip olsa idi. Ve kulu kavlu hadu.